Фәрит Мөхәммәтшин Мөслим белән танышуны балалар сәнгать мәктәбеннән башлады. Мәктәптә кунакларны Тургай фольклор ансамбле сәламләде. Фәрит Мөхәммәтшин класс бүлмәләрен карады, мәктәп эшчәнлеге белән танышты, укучыларның кул эшләренә бәя бирде. 2020 елда мәктәптә хөкүмәт программасы нигезендә капиталь ремонт үтте. Спонсорлар ярдәме белән җиһазлар, уен кораллары кайтарылды. Быел тагын 7 миллион 300 мең сумлык уен кораллары кайтыр дип көтелә. Сәнгать мәктәбендә 7 бүлектә 400ләп бала өстәмә белем ала. Егет-кызларның чыгышларын мактап, Дәүләт Советы рәисе балаларга киләчәктә дә уңышлар теләде. 55 еллык тарихи булган Мөслим сәнгать мәктәбе бүген бик матур гына эшләп килә. Һәм инде безнең укучыларыбыз елда 2-3 укучы училищеларга, институтларга кирип торалар. Һәм инде мәктәбебезнең горурланып әйтәләбез 80% укытучысы үзебезнең мәктәпне тәмамлаган укучыларыбыз. Аннан соң кунаклар агромастер җитештерү компаниясына юл тотты. Компания 250 төр авыл хуҗалыгы техникасын җитештерә. Авыл хуҗалыгы техникасын җитештерү буенча агромастер Россиядә беренче бишлеккә керә. Компаниядә 300 кеше эш урыны тапкан. Аларның ортача хезмәт хакы 79 мең сум. Первые годы мы выпускали по нескольку агрегатов в год, а теперь мы выпускаем уже 7-8 агрегатов в день. Но вот по прошлому году это больше 1200 агрегатов за год. Мы выпустили, работаем по всей России. Покупатели наши и Белоруссия, Монголия. Очень много берет Казахстан, но Татарстан тоже берет немного. Фәрит Мөхәммәтшин биредә цехларны карады, эш барышы белән танышты. Кунакка Минтимер Шәймиев эшләгән станокны да күрсәттеләр. Полностью киселгән, варить ителгән җыелган үзебездә. Мин аны массовый чыгара башлыйм. Минем задача 2021-2022 уже выйти на промышленное производство тракторов. Молодцы! Дәүләт Советы рәисе район советының отчет сессиясе эшендә дә катнашты. Сессиядә Мөслим районы башкарма комитеты җитәкчесе Альберт Хуҗин узган елгы эшчәнлеккә анализ ясады. Ул сүзне авыл хуҗалыгыннан башлады. Шунысы куанычлы, ел кыры килүгә карамастан, район агрофирмаларында техник культураларны зур майданнарда чәчү елны рентабельле төгәлләргә мөмкинлек бирде. Терлекчелеккә килгәндә, районда бу уңайдан 2 төрле тармак эшләп килә. Эремегезне терлек үстерү һәм кошчылык. Агымдагы елның 1 февраленә район буенча 4254 баш эремегезле терлек исәпләнә. Шуның 1851 башы сыерлар. 2021 елда барлыгы 12930 тоннадан артык сөт җитештерелде. Бер савын сыерына 8116 килограмм тур килә. Башкарма комитет җитәкчесе эшмәкәрләр эшчәнлегенә мәгариф, мәдәният, спорт өлкәсендә ирешкән уңышларга тукталды. Сәламәтлек саклау өлкәсендә шитләтеп бетмәде. Агромастер компаниясеннән алган тәэсирләре белән Дәүләт Советы рәисе отчет сессиясендә дә уртаклашты. Не где-нибудь в Челнах там или в Альметьевске или в Казани, а Мөслимдә шундый акыллы тәҗрибәле кешеләр җыелып такую продукцию делают. Чыгаралар. Кызыксын да мин әйтәм уртак хезмәт хакы күпме? 70 мең ди. Эс түгел. Нефтяникларда шул чамагына түлиләр, нефтчеләр. Менә мондый заводлар күп елга алга уже заказлар бар ди. Безнең продукциягә. Менә мотор иттереп эшлиләр ничек. Аларга бик зур рәхмәт. Сессия эшендә Август Мөслим җәмгыяте генераль директоры Озат Нәҗметдинов, Татарстан Халыклары ассамблеясының Мөслим районындагы вәкиллеге җитәкчесе Рушат Султанов та чыгыш ясады. Показывают, как районы республики, райцентры, по моему мнению, вот по увиденному, меняются в лучшую сторону. Я обратил внимание, объекты социальной, культурной сферы, здравоохранения приведены в порядок. И здесь живет большинство татарского населения, большая часть района. Здесь особые традиции какие-то, дружбы, добрососедства, взаимопомощи, которые есть у каждого народа. А вот Муслимовский район, он чувствует себя каким-то вот патриотом. Муслимовская девушка, муслимовский парень, идут концерты, муслим семья, самомуслим гайляса семья. Это как-то у них особо подчеркивается. И это патриотизм влияет и на созидательную деятельность во всех сферах жизни. Соңыннан бер төркем райондашыбызга дәүләт бүләкләре тапшырылды. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе.